Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram musulman kardeşler. Кечкенә чактан әти-әниләребез, дәвати-дәваниләребез безгә үзләребез белән бетиләр бирәләр иде. Без аларны кесәгә тыгып, мендәр асларына тыгып, укыган вакытта үзебез белән алып йөри идек. Шушы бетиләр безне ниндидер яманлыктан, афәттән, бәла-казадан, күз тиюдән һәм башка шундый начарлыклардан саклый дип без ышана идек. Инде бераз үсә төшкәч, менә хәзер инде без күбебез бу бетиләрне бәлки онытып та җибәрдек, кайберебез кирәк түгел дип уйлый, ә кайберләребез бу дөрес булмаган икән ди. Нәрсә соң ул бети һәм кирәкме соң ул? Мөхтәрәм кардәшләр, баштан ук шуны әйтергә кирәк. Безнең әти-әниләр, әби-бабалар ниндидер бер кагыйдә керткәннәр икән динебезгә. Динебездә нәрсәдер эшләгәннәр икән. Димәк, моның сәбәбе булырга тиеш. Сәбәпсезгә без аны юк, ярамый дип әйтә алмыйбыз. Һәм дә инде хәзерге вакытта шушы бетиләргә, аларның кирәклегенә, кирәкмәгәнгә каршы чыгулар, я хуплаучылар, алар мөхтәрәм кардәшләр шулай ук билгеле бер фикерләргә таяналар. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән шундый хадисе бар. Кем бетиләргә ышана, шул мөшрик ди. Ягъни бөтенләй диндә булмаган кеше ди. Күп кешеләр шушы хадисләрне караганнан соң, менә без элеп йөргән, Коръән язылган, я булмаса ниндидер аятлар язылган бетиләрне дә шушындый бетиләр дип уйлый. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән бетиләр, ул да булса мәҗүсилек заманыннан калган. Ниндидер таш кисәкләре, хайванның ниндидер әйберләре, менә без әйтәбез бит, кроличья лапа дибез. Менә бу шул вакыттан калган мөшрикләрдән калган бетиләр. Менә моның кебек әйберләр, алар һич шиксез тыелган. Чөнки бөтен файда да, зыян да Аллаһы Тәгаләдән генә. Әмма мөселманнарда йөртелә торган бетиләр, мәсәлән, муеннарына сатырган, я булмаса мендәрләр астында саклый торган, менә монысы инде бөтенләй икенче әйбер. Менә шушы бетиләрдә язылган Коръәни Кәрим аятлары. Бу аятларны үзең белән йөртү, ул һич шиксез бик тә файдалы һәм бәрәкәтле әйбер. Моны беркем дә тыймый. Ә менә шушы бети үзе саклыймы соң дигәч, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бети үзе сакламый. Әмма сине саклый шушы бетидә язылган, аятләрдә язылган язуларга карата мәхәббәт, ихтирам, ярату. Менә шуңа күрә дә инде шушы бети үзе, әгәр дә безнең күңелебездә бер нинди изге хис тә уятмаса, без анда язылганны ихтирам итмәсәк, ихтирамсыз гына аңа карасак, ул вакытта ул бетинең безгә файдасы юк. Әмма без шушы бетине Аллаһ ризалыгы дип, я булмаса Аллаһы Тәгаләнең сүзләре язылган дип яратып кабул итсәк, я булмаса шунда карагач безгә Аллаһы Тәгалә искә төшсә, Аллаһы Тәгаләгә дуга кылырга кирәклеге, аны искә төшерергә кирәклеге искә төшсә, менә бу мөхтәрәм кардәшләр, инде әлбәттә бу бетиләрнең файдасы бар бу очракта. Инде әгәр дә тарихка карасак, мәсәлән, Әхмәд ибн Ханбәл рахимахуллаһ, ул шушы бетиләрне хәтта хайваннарга да язып тагатырган булган. Нәрсәгә? Хайваннарның да була авырулары, аларның да була күз тиюләре, хайваннарның да була хәтта шайтаннан, җиннән азаплануы. Мәсәлән, элек сөйлиләр иде шулай бит. Иртә белән чыксаң, атның мәсәлән кыйрыклары, яллары үрелгән дип. Я булмаса ат тирләп пешкән, тене буе нәрсәдер эшләгән кебек дип. Я булмаса тене буе мәсәлән хайван кычкырып чыга дип. Менә шундый чаракларда да мөхтәрәм кардәшләр, хәтта хайваннарга да элә торган булганнар шундый бетиләрне. Бу безнең өчен хәзер гаҗәп әйбер. Әмма бу булган нәрсә тарихта һәм галимнәр арасында. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, бетиләр ярыймы соң, ярамыймы соң дигәндә без әйтәбез, әлбәттә ярый. Әмма ярый бары тик динебезгә кагылганы, Коръән аятлары язылганы. Һәм әле ул очракта да шушы бетигә карата безнең яратуыбыз, ихтирамыбыз һәм Аллаһы Тәгаләне зурлавыбыз булса. Менә шушындый ышану белән килсәк, һәм бер Алладан гына файда зыян дип уйласак, бетиләрнең бер нинди зыяны юк, ә бәлки үзебезгә файдасы гына булыр. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.